Ислам кабул итүгә 1100 ел булды бит инде. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу бәйрәмне безнең халкыбыз әһәмиятен аңлап бетердеме, сезнең фикерегезчә? Минемчә, аңлап бетермәсә дә, ләкин бу 1100 еллыкны үткәрүебез безнең илебездә үзебезнең урыныбызны саклауга һәм дә инде киләчәк буыннарга зур бүләк дип саныйм мин моны. Ник дисәгез, безнең борынгы бабаларыбыз моннан 1100 ел элек ислам динен кабул итүләр белән безгә зур бүләк ясаганнар. Без дә киләсе буыннарга менә шушы датаны онытмыйчан, шушы датаны югалтмыйчан, җуймыйчан, аны ассызыклап үтүебез, бигрәк тә шул датага баглап, шул дата белән бәйләп Казаныбызның мәркәзендә 10 мең кешелек мәчет төзергә нигез салуыбыз бик зур казаныш дип күрәм мин моны. Һәм инде киләсе буыннар да шушы 10 меңлек 10 мең намаз укучыны үзенә сыйдыра алган мәчеттә намаз укулары вакытында аңлаячаклар нәрсә икәнлеген. Менә без бүгенге көнге аларның бабалары Аларга шундый бүләк, аларга шундый таяныч, аларга шундый нигез салып калдырганлыгын алар, минемчә, кадерләрләр. Менә без ничек үзебезнең бабаларыбызның үз вакытында ислам динен кабул иткәнлекләрен кадерләгән кебек, алар да безнең менә бу эстафетаны дөрес кабул итеп алырлар дип уйлыйм. Һәм һәр 100 ел саен нинди булса да казанышлар, нинди булса да уңышларын безнең оныкларыбыз да, безнең чыныкларыбыз да, безнең торынларыбыз да, безнең киләсе буыннар, алар инде һәрберсе һәр 100 ел саен бер уңышлы, уңайлы, куанычлы бер казаныш белән билгеләп барырлар дип инанып калам. Киләсе дата 1200 ел дип саныйбыз инде, иншалла. Кайбер тарихчылар арасында әйтәләр, ислам дине башлыча Үзбәк хан вакытында таралган дип. Ул дата әһәмиятлерәк дип. Ул ни дәрәҗәдә дөрес сезнеңчә? Монда киңрәк алганда ул датаны да кадерләргә кирәк, ул датаны да югалтмаска кирәк. Мөмкинлек булганда ул датага да әһәмият биреп, кирәкле шундый тантаналы чаралар үткәрергә кирәк. Монда бернинди шик-шөбһә юк. Ләкин дәүләт дәрәҗәсендә ислам динен безнең бабаларыбыз Болгар җирлегендә кабул итүе, ул безгә бик тә фундаменталь булган кадерле дата. Моны хәтта атеизм чорында да кире кага алмадылар. Менә бу бик әһәмиятле. Ә калган даталар анда, мисал өчен, хәзерге Рәсәй территориясенә кергән, хәзерге Рәсәйнең биләмәсендә булган Дербентта ислам динен моннан да элегрәк елларда кабул иткәнлеген, әлбәттә, алга сөрүчеләр бар. Һәм без аны кире какмыйбыз. Әлбәттә, без бу чараларда катнашуга бик шат булабыз. Әлбәттә, бу чаралар анда хәзерге Кавказ территориясендә 1400 ел элек ислам динен кабул иткәнлекләрен алар инде исбатлап, тарихи яктан исбатлап, зур чаралар үткәреп алсалар, без ике куллап, ике аяклап моны алга сөрергә шат һәм риза. Бигрәк тә алар анда яшәгән татарларга бу ниндидер берәр ярдәм китерсә, берәр файда китерсә, без меңләтә шат булырбыз, иншалла. Һәм анда бит инде кылыч белән килгән ислам дип әйтәләр. Ул ни дәрәҗәдә дөрес? Ислам диненең анда кылыч белән килүе ул икеле. Әгәр дә фарсы илләрен алсак, анда шик-шөбһәсез. Ләкин әлбәттә, ул җирлекләрне алганда да, шушы Дербент җирлекләрен алганда да, шушы Кавказ җирлекләрен алганда да, анда кылыч белән килүе икеле. Ләкин кайбер урыннарда шушы урынлы халыкның аңлап бетермичән исламның дәгъватчыларына, ислам диненең имамнарына ниндидер каршылык күрсәтүләре булуы турында ишеткәнем бар. Ләкин бу күбрәк аларның кабиләләренең рәисләре аңлап бетермичән кылган шундый зәгыйфь кылынмыш кына булып санала. Болай тоталь рәвештә ислам дине гомумән тоталь рәвештә золымга таянып килми беркая да. Ул мөмкин түгел әйбер, ник дисәгез, хакыйкатьне кешенең күңеленә көчләп салуда хакыйкать мохтаҗ түгел.